Hayırlı erте, ilning tüp телеканалында Татарстан яңалыклары, Туры эфир студиясында Чулпан Әмири. Россияда коронавирус сәбәпле кертелгән барлык санитар-эпидемиологик таләпләр 2022 елның 1 гыйнварына кадәр озайтылды. Моңа битлекләр, антисептиклар куллану, социаль дистанцияны саклау керә. Бу хакта Татар-информ агентлыгында узган матбугат конференциясендә сөйләделәр. Декабрь башында Роспотребнадзор хезмәте белгечләре кунакханәләр һәм хостелларның яңа елга кунакларны каршы алуга әзерлеген тикшерә башлый. Хезмәт коллективларына быел яңа ел корпоративларыннан баш тартырга тәкъдим ителде. Республиканың Диния нәзарәтенең Зәкат Хәйрия фонды халыкка азык-төлек ярдәм күрсәтүне дәвам итә. Орша, Апас, Алексеевск, Әлмәт, Актаныш һәм Әлки районнарында яшәүче 65 яшьтән өлкән мохтаҗ һәм күп балалы гаиләләргә барлыгы 120 мохтаҗга азык-төлек җыелмалары туплап җибәрелде инде. Мохтаҗ гаиләләр өчен азык-төлек җыелмаларын тарату Татарстан Республикасында социаль ярдәм үзәге проекты кысаларында атна саен дәвам итә. Әлеге проект президент грантлары фонды ярдәме белән тормышка ашырыла. Әлеге башлангыч нәзарәтнең 48 мөхтәсибәтен кылышлар дип планлаштырыла. Ягъни республиканың төрле почмакларында яшәүче мохтаҗлар 1000-нән артык азык-төлек җыелмасы белән тәэмин ителәчәк. Шулай ук Түбән Кама шәһәрендә дә волонтерлар өлкәннәр һәм инвалидларга азык-төлек тутырылган төргәкләр өләштеләр. Гөлия Нигъмәтуллина дәвам итә. Бу продуктларны городта яшәүче кешеләр тоже безгә помогает собирать, да, и өләшәбез. Безгә тоже килдек. Тамара Романова кунакларны сөенеп каршы ала. Түбән Каманың күзләрен ачар күрә. Бүген волонтерлар аны күчтәнәч белән сөендерә. Бейбет, килдегез рәхмәт, бирдегез күчтәнәч рәхмәт. Төргәктә бер атнага җитәрлек азык-төлек бүген барлыгы 18 пакет өләшенә. Хәйрия ярдәменә күп балалы гаиләләр, ялгыз пенсионерлар, физик мөмкинлекләре чикле кешеләр ия була. Майдан бирле бер 800 почти наборлар тараттык инде. Нигә дә бердек, совет ветераннарга да бердек, партия пенсионерга да бердек, общество слепых бердек, мөселманнарга бердек, христианнарга бердек. Бүген тагы таратабыз. Азык-төлекләрне адреслар буенча волонтерлар өләшә, ярдәм акциясе әле дәвам итә. Үз өлешегезне сез дә кертә аласыз. Хәйрия тартмалары сәүдә үзәкләрендә урнаштырылган. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар. Салават күпере балалар журналы үзенең 30 еллык юбилеен бәйрәм итә. Мактыргыч, кызыклы, матур рәсемле журнал балаларның гына түгел, укытучы тәрбиячеләрнең, әти-әниләрнең дә якын дусты. Салават күперенең туган көнендә мәртәбәле кунаклар, язучы редакторлар, балалар һәм әниләр, шулай ук әни блогер проекты кунаклары, җырчылар катнашты. Балачак иленә сәяхәт иттергән юбилей программасы бик бай булды. Берсеннән-берсе кызыклы уеннар, остаханәләр, төрле тәҗрибәләр үткәрелде. Бәйрәмдә Салават күпере басмасының символы булган Минем Шүркә бәйгесе җиңүчеләренә дә кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Салават күпере журналының шундый матур бәйрәме, юбилее белән үтәсе килә. Без инде белеп килдек, яратып килдек, чөнки безнең илдә әлеге Салават күпере журналы бар. Шуңа күрә тагы да шушы Салават күпере журналына аны җитештерүчеләргә, аны шушы балалар өчен махсус язган барча шагыйрьләрне дә, катнашкан балаларга да анда бит төрле хикәяләр дә язалар, шигырьләр дә язалар, төрле уеннар да бар. Инде безнең Камиляның ашкан саен берәр iPhone чыкмас микән миңа да дип хыяллана инде. Уңышлар телибез. Һәр вакыт тагын да журнал калынайсыны, тагын да күбрәк кызыклы битләре булсын балалар өчен, чөнки балалар бик яратып укый. Рәхмәт. Журнал үзгәрде. Çünkü zaman özgərdi, çünkü əti-əniyyələrdən qan bağlarının, sahiblərinin tələbləri özgərdi. Şuna görə zaman özgərir və beygəri üstə, hətta zaman bilən ortaya atlab baradı verməyib, bu zamandan birinci adım olarak para. Жан Кисәккәем спектакленың Камал театр сәхнәсендә куела башлаганына быел 25 ел тулды. Шул уңайдан камалчылар спектакль алдыннан Жан Кисәккәемнең озын гомерле булуының серләре белән уртаклашты. Театрның баш режиссеры Фәрит Бикчәнтәев Уфадагы гастрольләр вакытында спектакльгә Мостай Кәримнең бик моңсу әсәр дип бәя биргәнен искәртсә, театрның бритмейстеры Сәлимә Әминова хореограф буларак Жан Кисәккәемне үзенең беренче җитди эше дип атады. 1995 елны әлеге әсәрне Туфан Миңнуллин Марсель Салимҗановның эксперименталь курсын тәмамлаучылар өчен махсус яза. Biz Радик Бариев белән үзек эшләгәнек Нақый абый Сәмбәтнең Кырлай җигетендә.
Ул бик менә үзенчәлекле бер матур үзек иде. Шундый сихри шүрәлеләр турында. Фәрит абый шуның белән кызыгып китте дә, Туфан абыйга шундый тәкъдим ясады. Кырла егетен безнең курс белән генә куеп булмый. Менә яңа пьеса булса, безнең курска багышлап инде шундый пьеса ди Фәрит абый. Шуңа күрә ул Кырла егетеннән чыккан, Накый абый сәнбәттән чыккан, Туфан абыйның да Накый абый сәнбәттән чыккан. Пьесаны укып чыккач, шигырьне укыгач ки үзе туганда килеп чыга инде менә. Монда мен шатмын, что менә бу спектакль шундый озын гомер булды. Аның минчә җырлар менә кешеләр даже отдельный концертларда җырлар, бу спектакль җырларына. Бүген 27 ноябрьдә Габдулла Кәриев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында чираттагы 3нче премьера «Мио, минем Мио» спектакле тәкъдим ителә. Астрид Лингренның «Мио, минем Мио» әкияте буенча әлеге әсәрне сәхнәгә Санкт-Петербургтан махсус чакырылган режиссер Екатерина Гроховская куйды. Ул Россия киңлекләрендә танылган балалар спектакле режиссерларының берсе, театр һәм кино актрисасы. 2 көннән иң олуг бәйрәмнәребезнең берсе килеп җитә. Әниләр көне. Ноябрьнең соңгы якшәмбесе, ягъни 29 ноябрьдә һәр кешенең тормышында иң кадерле, иң якын кешесе әниләр көне билгеләп үтелә. Якынлашып килүче бәйрәм белән. Мин Чулпан Амери бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау сәламәт булыгыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз.